универсиада проспекта туристларның башқалаға келіп кіре тұрған урыны. Кішіні кейіміне қорап қоршы олалар деген сыман юл көрсәткішлер әлме тоқталар да хиш шексіз шәхәрді туған тілге болған мінәсәбәтіні көрсәті. Тек ол солқынша болып шыға. Нәшуші әлме тоқтаға қорасаң мұнда шәхәр сөзін де язы бітіре олмағанлар. Іш шында ке. Әлік татар хәріфі орнына русша хи язылған бола. Сыңыннан кімдір шілте білдірген көресің, оны буяу білен буяп куялар. Тек не ішіндір татар хәріфін хоманда язмағанлар. 200 метр ұзасың да шундай ұқ атаға юлғасың. Мінді халінде 3 жылдан ортық дәуам ете. Шәхәр жетекшілігі көрмейме, әлі көріп тәбі тарафыма. Бұ үлме тақтаны біз 2018 жылда көрсеткен едігінде. Татар шәхі әлі жил білен, әлі қор білен ұшып кеткен. Міне шулай достар, шәхәрімізде хәтті яуым тішімді тілімізге қаршы ішілей. Башқала өзегі бауымын ұраман алсақ та адым сайын хаталы әлімет тақтаға келіп түртілесің. 5 минут дегенде конкурсқа жіберірлік 5 материал таптық. Міне істеу сөзін о білен язғанлар. Міне татарда болмаған яқынды даруханелер, не қызғаныш Назарбаевны да хатын қыз еткенлер. Зәркен ювелир кебетлерінің де бір сөзі артық. Әлімет тақтаның тексті біріншіден ілішшегіне тәржіме етілген, хәріф хатасы да бар. Хаталы әлімә тақталарыны фаш ету конкурсына фатоларыны Тіл һәм әдәбиәт институты халық контроль системы соша қабыл итә. 1 февральдан 4 июньгә хәдәр 989 хат килә, 348-е Лениногорскидан, 217-е Яршалыдан, 192-е Әлмәттән, 178-е Казаннан. Күп очракта халық әлімә тақтадагы мәгълүматның бары тик рус телендә генә булуыннан зарлана. Татарча язылып та хәреф хатасы киткәннәре шактый. Күбесенчә конкурска бер үк кешеләр гариза җибәрә ди оештыручылар. Анда бүгенге көндә барлыгы бірнеше десте кіші заявка жіберген кішілер бар. Мен оларны көп демес едім. Һәм енді ең активлары бойында ұлы зур шәһәрлерден. Бұл ілме тақтада 4 хата бар. Тәнәфессіз деген сөзде 2 хата. Жауаплылығы шикленген деп оларға тиіш. Һәм енді Урам исемен Карбышева урыша язганнар инде. Шундый битараф булмаган кишләрнең берсе Казан эшмәкәре Хабиб Рахман Миңнуллин. Ул буш вакытта килеп чыккан саен тирә юндәге илмә тақталарга күз сала һәм аларны халык контроленә җибәрә. Марша ул илмә тақталарга игътибар итмидер ин. Шул конкурс турында ишеткәч, игътибар итә башладым да, шуннан соң шаккаттым. Һәр бер 3-нче тақтада хаталар күренә. Һәр бер 2-нче такта татар теленә тәрҗемә ителмәгән яки тулысынча тәрҗемә ителмәгән. Җавапны кешеләр без әлеге текстны интернет челтәрендәге онлайн тәрҗемә аша тәрҗемә иттердек тә. Беренчесеннән инде и шуннан иң дөрес дип тапкан әлеп куйдык дип җавап бирделәр. Ләкин бу очракта онлайн тәрҗемәчегә генә ышанып бетергә ярамы? Конкурсның максаты хаталарны табу гына түгел, аларны төзәттерү дә. Халык контроленә килгән 989 мөрәҗәгатьнең 20% уңай хәл ителгән инде. 60% очракта җаваплы оешмалар төзәтергә вәгъдә иткән, 8% төзәтмәйбез дип җавап кайтарган. Бу мәсьәләдә вазгыять уңай якка үзгәрде. Элегрәк инде ниндидер сәбәпләр табып, әлеге мөрәҗәгатьләрдән баш тартырга яки эшкә алмаска тырышкан булсалар, хәзер реакция тиз күренә. Ни өчен хата китәсең? Башта ук дөрес язылган булса, төзәтергә дә туры килмәс иде. Бу сорау белән без Казан башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Башкалада аларга караган 191 бинада хата бар дип, халык контроленә шуның хәдәр мөрәҗәгать килгән. 96-сын эшкә алганнар инде, ә 73 хата инде төзәтелгән. Бүгенге көндә шуннан да аларны элер алтыннан архитектура бүлеге белән килешәләр, ләкин архитектура аның матурлыгын гына карый. Бүгеннән алганда шуңа күрә хата ягын һәр кем хәрешмәкер үз җаваплылыгын ала. Тәрҗемәчеләр дә бар, тик мөрәҗәгать итүчеләр юк диләр башкарма комитетта һәм без хата тикшерергә тиеш түгел дип белдерәләр. Бу илмә такталарга килгәндә, аларны тәрҗемә итүче махсус кешеләр кирәк тә түгел. Архитектура һәм шәһәр төзелеше бүлеге анда да инде дөресе шалы бару юнәлешендә сөйләшүләр бара, ягъни алар да игътибар итүгә юнәләләр, аңлыйлар проблематика барлыгын. Хаталы тақта өлүшләрнең берсе вакыт юклыкка сылтаса, икенчесе рус телендә генә язылса да җитә дип саный, өченчесе тақтаны алыштырып элү өчен шактый шыгым кирәк дип баш тарта. Канунларны камилләштерергә кирәк диләр Тел һәм әдәбият институтында. Тәртип урнашмый икән, җаваплылык кертергә кирәк. Системага салынмаган. Эзлекле рәвештә, планлы рәвештә әлеге мәсьәләләрне үтәп бару эзлекле системасы юк. Һәр вакыт планлы рәвештә игътибар бирелеп торса, әлеге мәсьәләләрне хәл итеп булыр иде. Ара-тирә сораклы рәвештә ниндидер
текшеру кебек нелер килген, иткен уақытта мене шушы рәушілі. Конкурс 4 ой давам ите, сіз де хаталы тоқталарыны фатуға чырып 1 сентябрге қадар халық контроліне юлы аласыз. Ең көп материал жіберуші 10 кішіні қиметлі бөлеклер кіті. Барысы да түгіл, бір үлішігіне түзетілсе де, урамнар туған тілге битарафлық урыны болудан тоқтар еді. Айгүл Бәдірденова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы.